әзрәк мактыйдыр ие. Авыррак вакытларда да хәзер килеп иеңә дип миннән ерак тормыйдыр ул. Кирәгеңне бирәм хәзер үк торып, чыккан бу эшкә бирешмә. Син бары тик җырларга тиеш, син тиеш дип әйтәдер ие. Арышкан вакытлары хайран гына булды. Мин аңа мең рәхмәтлемен. Үлмәкләрнең дә тездән аскы якта менә шулайрак иттереп киергә ул өйрәтте мине. Аңа мин мең рәхмәтлемен. Ул әйтүче сәхнәдә тез күренеп торырга тиеш түгел хатын-кызның ямсыз күренеш диде. Шуңа күрә аның сүзләреннән соң сәхнәгә инде мин андый кыска әйберләр кими башладым. Бик зур рәхмәтләремне әйтеп, икенче әнием кебек хөрмәт иттем, яраттым, әлдә булса яратам, без аны ничек тә булса оныттырмаска тиеш дигән фикердә булып, мин аның бер җырын репертуарыма менә монда программага керттем. Бик зинһар өчен уйлый күрмәгез. Камдына хәтлек җырлый алмый, тегеләй итми, былай итми дип уйлыйм. Мин бер кайчан да аның хәтлек җырлый алмаячакмын. Мин аны үзем дә бик яхшы беләм. Нигенә булмасын, авыррак та җырын алдым, но бик яраткан җырларның берсе. Әйдәгез аны менә елмайган йөзен күз алдыгызга китерик тә җырын тыңлап үтегез әле. Сары чәчәк.